Июньнең бер көненә бер үлем туры килә. 4 атнага 24 кеше. Бу дүшәмбе иң куркынычы. Хәлакәтләрдә 9 кешенең гомере өзелде. Минзәлә районы Бикбау авылы янында машина йөртүче җигелгән атны күреп өлгерми, аңа килеп бәрелә. Автомобиль юл читенә ашып төшә, 3 кеше үлә. Тагын бер кеше Югарыслан районындагы аварияда һәлак була. Монда машина каршы як юлга чыгып, икенче транспортка килеп бәрелә. Казан лада машинасы туктап торган экскаваторга бәрелгән. Машина йөртүче исерек булган дип фаразлыйлар. Җиңел машинадагы пассажир шунда ук үлә. М7 трассасында Nissan автомобиле трактор белән бәрелешә. 3 кеше, машина йөртүче һәм 2 пассажиры шунда ук үлә. Җомга иртәсендә Актаныш Киров трассасында йөк машинасы белән бәрелешү нәтиҗәсендә җиңел автомобильдәге 2 пассажир үлде. Атна ничек башланды, шулай дәвам итте. Каршыга чыгучыларда, тизлекне арттыручыларда бик күп юлда менә мин бүген киләм. Шаккатып киләм килгән чагында. Превышение скорости, наверное, и невнимательность. Быелның 5 айында Татарстанда 1277 юл һәлакәте теркәлә. Аларда 86 кешенең гомере өзелде, 1500 тән җәрәхәтләре ала. Узган елның шул вакыт аралыгы белән чагыштырганда һәлакәтләр бераз кимесә дә, балалар катнашындагы аварияләр арта. 8 яшь үсмер үлә, 172-се җәрәхәтләнгән. Наиболее сложная обстановка остается с детьми, пассажирами. Күп очракта юл һәлакәтләрендә пассажир, балалар зыян күрә, алар килеп туган хәлнең тоткыннары, әти-әниләрнең битарафлыгы, махсус креслога утыртмаулары, 12 яшьтән зурраклары иминлек кайышын эләктергәнме юкмы, карамыйлар, кисәтмиләр, нәтиҗәсе фаҗига белән тәмамлана. Быел балаларны махсус җайланмаларсыз йөртүнең 4000 очрагы теркәлә. Юлларда балаларның куркынычсызлыгын тәэмин итү максатыннан республиканың ЮХИДИ хезмәте дәүләт советына тәкъдим белән чыкты. Алар 9 яшькә кадәрге балаларны артта махсус утыргычта йөртергә, машинага салонда бала бар дигән билге куярга һәм тизлекне сәгатенә 60 чакрымга кадәр чикләүне күздә тота. Юл һәлакәтләреннән соң реанимацияга эләккән балалар күп, аларны авыр тән җәрәхәтләре белән китерәләр. Баш, арка мие, эчке органнарга зыян килә, шактый узак тернәкләнергә туры килә. Атна уртасында Яршалы янында коточкыш авария булды. 3 балалы гаилә утырган машина каршы як паласага чыгып, 2 автомобиль белән бәрелешә. 11 яшьлек баланың гомере өзелә. Йөртүче ханым үзе, 2 баласы хастаханәдә. На данном участке дороги отсутствуют недостатки уличной дорожной сети. Юлның бу участогында һәлакәт килеп чыгуга сәбәп булырлык кимчелекләр күзәтелми. Һәлакәткә эләгүчеләрнең ни дәрәҗәдә гаепле булуы тикшерүдән соң ачыкланачак. Куркыныч һәлакәтләр нигездә кагыйдәләрне үтәмәгәнгә килеп чыга. Сәбәпләр шул ук: каршы як паласага чыгу, тизлекне арттыру, җәяүлене бәрдерү, юл йөрү таныклыгы булмаучыларның роль артына утыруы. Кагыйдәләр, юл билгеләре бар, аларны беләләр, күрәләр, тик кайчак белмәмешкә һәм күрмәмешкә салышалар. Күрерлек дәрәҗәдә булмаучылар да бар. Бер атна элек Югарыслан районында 52 яшьлек хатын-кыз исерек килеш квадроциклны йөртеп китә. Иптәш хатынын аның 11 һәм 2 яшьлек баласын да утырткан. Югары тизлектә сарайга килеп керә. Яшь үсмер кыз шунда ук үлә. Аннан алда шул ук районында бакчачылык ширкәтендә туган көн билгеләп үткән яшьләр 3 егет һәм 2 кыз хуҗасыннан сорамыйча автомобильгә утырып китә. Руль артында 16 яшьлек үсмер машина юл читенә каплана, үзе һәм 20 яшьлек 2 кыз үләләр. Проведение комиссии в Верхнеуслонском районе, конечно, способствовал как раз вот эти происшествия. Бу куркыныч очраклардан соң районда юл хәрәкәте куркынычсызлыгы комиссиясе утырышы узды. Аңа кадәр әгерҗедә булган иде. Килеп чыккан фаҗигаларның сәбәпләре, аларны булдырмый калу юллары турында фикер алыштылар. Кагыйдә бозудан кала юлларның торышына да дәгъвалар бар. Әйтик, әгерҗедә 6, ә Югарысландагы авария урынында 19 таләп үтәлмәгән була. Бу кимчелекләрне бетерү бурычы куела. В любом случае, значит, руководитель полкома. Башкарма комитет җитәкчеләре районнардагы юл хәрәкәте иминлеге комиссиясе рәисе вазифасында башкара. Тәләпләргә туры килмәгән юлларда эшләр алып барылырга тиеш. Финанслау кирәк булган очракта ярдәм сорап мөрәҗәгать итегез. Соңгы атнада булган аварияләрдә юл торышы, билгеләргә кагылышы җитешсезлекләр ачыкланмый, әмма профилактика эше ел дәвамында алып барыла. 2021 елның башында 213 авария участогы билгеләнгән иде. Алар юл кыймалары, светофорлар, яктырту элементлары тротуарлар белән җиһазландырыла. Моннан тыш, юл хәрәкәте иминлеге буенча чаралар юл эшләре кысаларында да билгеләнгән. Гомумән, республика буенча 26 светофор объекты, каршы юнәлеш агымын бүлешә 55 км юл кыймалары урнаштыру һәм 83 км электр яктырту линиялар белән тәэмин итү планлаштырылган. Аварияләр арту белән бәйле бу атнадан ЮХИДИ хезмәте көчәйтелгән режимда эшләүгә күчте. Постлар саны республика буенча арттырылды. Куркынычсыз һәм сыйфатлы юллар проекты кысаларында быел Татарстанда 4 миллиард сумлык төзекләндерү эшләре башкарырга җыеналар. Юллар торышы иминлекнең бер күрсәткече булса, беренче чиратта машина йөртүчеләр үзләре куркынычсызлык турында онытмаска тиеш. Бүгенге сюжетта күрсәтелгән кадрлар булсынмы, һәлакәтләр турында көндәлек мәгълүматмы, болар барсы да сак йөрергә кирәклеген искәртеп тора юк исә.
Гүлназ Сайфетдинова, Ильшат Аюпов, Александр Вальнов, Петр Греков, Яңа ғасыр каналы.